Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлнара Ахмадиева. Бүгенге тапшыруда. Әлмәт Үзәк район хастаханасы территориясендә машина кую кагыйдәләре үзгәрде. Анда транспорт чарасын калдыруны тыя торган яңа билгеләр урнаштырылган. 12 шәһәр урамнарында һәм паркларында иҗади ял көннәре гөрли. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты республиканың нефть торак пунктларында үз эшен яңартты. Шәһәрне үлән баскан, Тукай проспектында асфальт юкка чыккан. Ленин урамы 11-нче йорт халкы җимерек болдыр аркасында өйләреннән чыгарга курка. Машина кую тыела. Кагыйдәләрне үтәмәүчеләргә 2000 сумга кадәр штраф каралган. Сүз Әлмәт Үзәк район хастаханасы территориясендә машина кую урыны турында бара. Анда транспорт чарасын калдыруны тыя торган яңа билгеләр урнаштырылган. Тәртип бузучыларның машиналарын көн сайын эвакуатор алып китә. Мондый проблема белән ашыгыш ярдәм машинасы көн сайын очраша. Кабул итү белегенә барып җитү өчен ул бушаганны көтәргә туры киләчәк. Бу кемнеңдер гомеренең минутларын урларга мөмкин. У нас на территории установлены запрещающие знаки в связи с тем, что... Безнең территорияда тыю билгеләре урнаштырылган, чөнки ашыгыш ярдәм үтә алмый. Кайвакыт бик авыр кешеләрне алып киләләр, аларга вакытында ярдәм күрсәтергә кирәк. Вәзгыятьне үзгәртү максатында ашыгыш ярдәмнең ирекле йөрүен тәэмин итү һәм пациентларның куркынычсызлыгын арттыру өчен тукталыш тыелган һәм эвакуатор эшли билгеләрен урнаштырдылар. Можно у нас парковаться. Со стороны улицы Шевченко есть парковка. Шевченко урамы ягыннан машина куярга була һәм суд медицина экспертизасы ягыннан түләүле парковка бар. Бөтен Үзәк район хастаханасы территориясе буенча билгеләр куелган. Кешене китереп калдырырга һәм кирип алырга мөмкин. Көне буе машинаны калдырып паркка яки үз шәхси эшләр буенча йөрергә ярамый. Тыю билгесе булып тора. Машина куйган өчен штраф каралган 1500 сум. Әгәр машина тоткарлыкка китерсә, ул 2000гә кадәр арта. Шулай ук машинаны эвакуацияләргә мөмкиннәр. Бу очракта штрафтан тыш эвакуатор хезмәтләре өчен дә, автомобильне штрафстоянкада саклау өчен дә түләргә туры киләчәк. 12 шәһәр урамнарында һәм паркларында иҗади ял көннәре гөрли. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты республиканың нефть торак пунктларында үз эшен яңартты. Әлмәттә яшәүчеләр 8 ноктада була алачак. Кызыклы ялларны Татарстан һәм Россия сәнгать эшмәкәрләре булдыра. Җәйнең беренче ял көннәрендә халыкны нәрсә белән сөендерәләр? Алдагы сюжетыбызда. Латин Америкасы ритмнары драмтеатр артындагы майданны биләп алды. Әлмәтлеләр җылы кичне музыкантлар һәм биючеләр белән бергә үткәрү өчен урамнарга чыктылар. Мондый мөмкинлекне халыкка шәһәрнең мәдәни мөхите проекты бүләк итте. Җәй башыннан ул эшен яңадан башлап җибәрде. Диляра Умарова, Латин Америкасы биюләре педагогы, мәдәни мөхиттә беренче тапкыр катнаша. Я всегда мечтала танцевать, научиться в парах, и будучи уже замужем, Мин һәр вакыт парлы биюләрне укытырга өйрәнергә хыялландым. Һәм инде кияүдә булгач, без ирем белән парлы биюләргә барырга булдык. Безгә бик ошады. Мин укыта башладым. Минем уйлавымча, бүгенге биюләр парларга якынайырга, мөнәсәбәтләрне ныгытырга ярдәм итәчәк. Мастер-класс оста биючеләргә дә, яңа килүчеләргә дә ошады. Педагог юнәлешенең иң асылын аңлатты. Шуннан соң барысы да бию башкарды. Очень интересно, хочется двигаться, настроение поднимается, очень доступно, можно. Бик кызык, хәрәкәтләнәсе килә, кәеф күтәрелә. Мин белгән идем, программа белән таныштым. Без ерак яшибез, ләкин монда килдек. Берәүләр тән ритмын тойган арада, икенчеләре автор музыкасы дөньясы белән таныша. Каракус скверында камера оркестры концерты башланды. Шәһәрлеләр өчен Казаннан Медвежий угол, фольк-рок төркеме чыгыш ясады.
Җирле автор җырлары клубы яңа Саулык парк локациясында берничә чыгыш әзерләгән. Шәһәрнең мәдәни мөхите, иҗат эшлекләренә, урамнарга чыгарга һәм үз сәнгатьләрен кунаклар һәм шәһәр халкы белән уртаклашырга мөмкинлек бирә торган проект. Мондый яллар әлмәтлеләргә ошый. Проект бер юлы 8 майданчыкта эшли башлый һәм күпләр берничә нуктада булырга өлгерә. Быел шәһәрнең мәдәни мөхите шәһәребезне генә кылычламый, проект Татарстанның 12 нефть торак пунктында гамәлгә ашырыла. Иң популяр иҗтимагый киңлекләр төп ноктага әверелде. Әлбәттә, яңа урыннар арасында яр буе сусаклагычы да. Проект елның җылы вакытына исәпләнгән һәм 30 августка кадәр һәр шимбә көнне үткәреләчәк. Шәһәрне үлән баскан, Тукай проспектында асфальт юкка чыккан, Ленин урамы 11-нче йорт халкы җимерек болдыр аркасында өйләреннән чыгарга курка. Мондый мөрәҗәгатьләрне әлмәтлеләр соңгы айда халык контроль сервисында калдырган. Кайсы гаризалар иң популяр һәм шәһәр халкы хакимияте сайт аша ничә тапкыр мөрәҗәгать иткән. Әлмәтне берничә тапкыр Россиянең велосипед башкаласы дип атадылар. Күрәсең, бу статус шәһәргә бик үк кирәк түгел. Тукай проспектындагы сәүдә үзәге янындагы велосипед юлының асфальты узган ел ук юкка чыккан. 2024 елда кемдер монда велосипед юлының асфальт түшәмәсен казыган һәм җимергән. Асфальт салырга вакыт. Бу гаризаны әлмәтлеләр халык контроле сервисында калдырган. Мөрәҗәгатьне Әлмәт җылылык шелтәрләре оешмасына тапшырдылар. Алар үз чиратында эшне планлаштырганнар иде. 3нче торак эксплуатация идарәсе хезмәткәрләре кебек үк шефлыкка алган Ленин урамы 11-нче йортта яшәүчеләр подъездның ярым җимерек булдырын ремонтлауны сорыйлар. Сервиста гариза май ахырында барлыкка килде. Узган атнада идарәче компания хәбәр иткәнчә ремонт планлаштырылган. Кызганычка каршы әлегә сүзләр гамәлгә әвереләчәк дигән ишара да юк. Идарәче компаниянең мәшәкатьләре аз түгел. Ул Ленин урамындагы 65-нче йортка да хезмәт күрсәтә. Аның халкы ишек алдын куе үлән каплауыннан зарлана. Үләнне һәм кечкенә куакларны чабарга якын арада барысын да чабуыгызны үтенәбез. Үлән чабу буенча гаризалар хәзер сервиста иң популяр. 30 көн эчендә әлмәтлеләр бу үтенеч белән 14 тапкыр мөрәҗәгать иткәннәр. Барлыгы 37 мөрәҗәгать хәл ителгән, 44 планлаштырылган, 4-се нигезле рәвештә кире кагылды. Көтеп алынган матур милли бәйрәм Сабан туе Азнакайда һәм елдагыча оешкан төстә узды. Бәйрәм авыл хуҗалыгының данын, гаилә кыйммәтләрен тасвирлаган, театральләштерелгән пролог белән ачылып китте. Алга таба майдан түрендә алдынгылар хөрмәтләнде. Бәйрәм уеннарга, җырлы биюле тамашага бай булды. Сабан туй мизгелләре хакында тулырак алдагы минутларда. Сабантуй кунакларын районда яшәп килүче төрле милләт диаспоралары вәкилләре, милләтләр аланы, халык кәсепләре эшләнмәләре күргәзмәсе, остаханәләр белән каршы алдылар. Бәйрәм тантанасын мәдәният хезмәткәрләре тарафыннан оештырылган театральләштерелгән тамаша ачып җибәрде. Сабантуй мәйданында җигүле атлар белән керүче иң алдынгы хуҗалыкларны каршы алдылар. Район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык Азнакай халкын һәм килгән кунакларны көтеп алынган милли бәйрәм белән тәбрикләде. Ул инде берләштерә торган шундый иң яраткан бәйрәмнәрнең берсе. Беренчедән инде без авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен котлыйбыз. Менә быел да Аллага шөкер язгы хөршләрен матур иттереп тамамладык, яхшы сыйфат белән. Район алдынгыларына, кыр һәм хезмәт ветераннарына, чәчү һәм кыр батырына дипломнар, бүләкләр тапшырылды. Матур итеп, авыл хуҗалыгында эшләүчеләрне бүләкләделәр. Крестьян фермер хуҗалыклары, шәхси хуҗалыклары булмасын, зур агрофирмалар булмасын, һәркем дә үзенең урын тапты. Һәм әйтер идем, бүләкләр дә бик саллы, күңелле. Гомумән майданның оештырылышы менә кешегә шундай карап торасың, бөтен уңайлыклары белән эшләнгән. Алга таба Сабантуй мәйданының төрле почмакларында балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә уеннар оештырылды. Аркан тартышу, көянтә белән йөгерү, кулга башына менү, шүлмәк вату, капчык киеп йөгерү, ашлык салынган капчыклар ташу һәм башка бик күп уеннарда халык рәхәтләнеп катнашты. Bizga endi bu менә Сабан туе шундай бәйрәм бит инде барыбыз өчен. Һәр кешегә мин изге теләкләрем белән калам. Һәр гаиләгә именлек, гаилә бәхете, балалар бәхете. Бик әйбәт ул үткәндә бу елны уздыралар, искиткеч.
күңелне күтәрә. Сабантуй mübarek bulsun. Biz Tajikistan'dan mehmondur. Dik, yaxshi, salomatlik, butun isida esenlik. Rahmat. Sizni şu milli bayramımız bilen tebrik etem. Dünyalarımız imin, özümüz selamet bulayık. Barıgızga da izgi tilekler. Күңелле һәм сокландыргыч тамаша атлар чабышы. Монда инде күп 1-5-6 ел гына чабам инде. Быел менә чабыш атларында чыктык. Башта инде местный атларда йөридек, үзебезнекеләрендә. Азнакайда 5 ел беренче урын алдым местный атлар арасында. Шул, үзем булай Актүбәдә эшлим инде конно спортивный школада. Көрәштә катнашучылар һәр елдагыча шактый булды. Җанатарлар тагын да күбрәк җиналды. Район Сабантуе батыры исеменә быел Әсәй авылы егете Альберт Мамалимов лайык булды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль шелтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Шуның белән безнең бүгенге яңалыклар тамам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.